27 июнь бөтә Рәсәй мәктәптәрендә сыгарылыш укучылары өчен байрам кисәләре. Башкортостанда нисә укучысы өлгергәнлек аттестаты ала. Һаумыгыз, хөрмәтле тамашачылар, эфирда интервью тапшыруы студияла Зөлфия Рәхмәтуллина. Бүген безнең һорауларга Башкортстан Мәгариф министрлыгының мәгълүмат аналитика бүлеге итәкчесе Ришат Дихин яуап бирер. Һаумыгыз. Бүген нисә укучысы кулына өлгергәнлек аттестаты аласак дигән һорауга анык кына хан бардыр мөгаен. Сынлап та рәхмәт тәүсәрәтә сакырганыгыз өчен. Бүген инде безнең бөтә республика һәм республикала укыган безнең укучыларыбыз, тәүсәрәттә инде укытучылар һәм дә инде ата-әсәләр өчен зур байрам. Ни өчен дигәндә инде уларның 11 ел буена белем алган ошо кыштыктары үз гаиләләреннән тибәйтергәрәк инде кайберәһе шулай ук ошо мәктәптә тәмамлап олы юлга сыгалар. Улар инде артабан белем алачаклар бит инде. Бүген көндә безнең республикала сагыштырмасы әйтеп үтәргәрәк узган елга караганда әзрәк кенә хандар кәмерәк булса да 18 меңгә якын безнең укучыларыбыз бүген өлгергәнлек аттестаты аласак кулларына. Һәм инде улар өчен әлбәттә бүген бөтә Рәсәй һәм республика буенча тап ошо көн байрам көне буларак истәренә алар дип уйлыйбыз. Әлбәттә, бердәм дәүләт имтиханын искә төшерәбез дә, уның һөҗүмтәләре буенча әгәр дә укучы имтиханын лаеклы кимәлдә бирә алмаган икән, бында төп предмет рус телен һәм математиканы күз уңында тотабыз, аттестатсыз калу куркынысы бар икәнен белә инек. Бuna ошо күзлектән караганда, бүген һәр баланың йөзендә елмаю булырмы икән? Бүген килгәндә әлбәттә һәр баланың йөзендә елмаю буласак, ни өчен дигәндә, безнең менә узган ел менән сагыштырмаса, быелгы безнең ошо һөҗүмтәләр яхшы, профильле математика буенча һәм дә инде рус теле буенча безнең ошо порогты үтеп сыктылар дип әйтергә кирәк. Улар инде тап ошо 2 предмет буенча имтихандарын тапшырдылар. Һәм инде күбрәк инде безнең әлегә ошо аттестатты алгас та бары тегендә башка үзләре һайлаган предметтар буенча инде апелляция эшләре, кайдалар инде үзләренең башкалар үзенең авыру яки башка нидәре менән торып калгандар. Әлбәттә, уларга инде артабан даими тагыла көндәр буласак, ошонда улар тапшырып, үзләренә шулай аттестатты алып, артабан да инде укуларын дәвам итәсәк. Ягъни рус теле һәм математикадан бөтә укучылар да имтиханды бирә алды дибезме? Дөйм алганда бирә алды дип әйтәбез. Әмма шул ук вакытта имтихан канундарын, тәртибен бозучылар да булманы түгел булды. Һигез укучысының эше кабул ителмәде. Бында инде безнең әлбәттә республика буенча дөйм алганда Өфө генә түгел бит инде башка район калалар да керә экзамен бергән вакытта кемдәрдер инде ошо тотылды телефоны менән шундай моменттар булды дип әйтергә кирәк. Һәм инде яшь паргалка менән әмма инде шул вакытта әйтеп үтәрәк кемдер инде менә кагызы төшеп китә бит инде кагызы төшеп китәләр. Быел безнең бердәм дәүләт бирим имтиханнарының үзенчәлеге нимәләр булды. Улар тәүсиратта бит инде ошо видео күзәтү менән алып барында һәм ошо вакытта безнең 200 гә якын шулай ошо экзамен барышын карап утыручылар булды бит инде. Карап утыручылар шул вакытта сайтка язалар һәм инде без сайттың һөҗүмтә буенча ошо мәктәптә нимә барышын карайбыз. Әмма инде уны шпаргалка төшкән мәле кагыды гына төшеп калганмы, ошоны инде асыклык индереп, артабан да инде уның имтихан бирә аламы, юкмы икәнлеген ошо вакытта без вакытта асыклай алып, әлбәттә ошо һорауга җавап бирә алабыз инде. Һәм кызганычка каршы һигез укучыбыз шундай хәлгә бүген елга тәренә, әмма республика буенча сагыштырмаса, бу хан әлбәттә безнең күпкә азрак узган елга караганда. Дөйм алганда безнең республика дип әйтергә кирәк инде Рәсәй кимәлендә быга тиклем кызыл зонага килгән булса инде бына хәзер берничә ел элек күп кенә сигналдар булды. Күп кенә сигналдар булды һәм инде Рәсәй тарафыннан да бит инде федераль яктан да монда килеп тә тикшереп йөргән вакытлар булды бит инде. Бына хәзер һуңгы 2 елда бу хәзер без яшел зоналабыз һәм инде безнең күрһәткечләр дә бик яхшы. Әйтеп үтәргә кирәк, урта сабалдырга килгәндә инде бу безнең 2-3%ка күбрәк хәзер бу нимә турында һүз йөртә. Димәк, безнең мәктәптә укучыларыбыз кирәкле белемде, кирәкле юнәлештә улар үзләре теләп хайлайдар һәм инде ошо юнәлештә әлбәттә үзләрен көчен һынап карап, үзләре теләгән моны билдәләрдә алалар. Бу безнең өчен икенчедән бердәм дәүләт имтиханына күнегелде дигән һорау узаталар, чөнки буга тиклем балалар бына үзләре мораль яктан әзер булмаганын да без хәзергә ала килгәнек, әйме? Бында тәүсиратта әйтеп үтәргә кирәк, укучыларыбызның психологик яктан. Ошо имтихан бирүгә әзерлек вакыты, укытучылар куркыта бит инде. Шулай үзләренең имтихан биреп карамаган
кәңәшчеләре, шул дуслары бар бит инде. Береһе береһенә әйтә, икенчесенә шулай һүз китә бит инде. Быелгы елда дөйем алганда безнең зур эш башкарылды. Төз сиратта бит инде без мәктәптә, район калаларда һәр вакыт очрашуларда был хакта һүз йөреттек. Ел дәвамында был ошо бердәм дәүләт имтиханнарын ничек тапшыру, ничегрәк бирү буенча һәр вакыт үзебезнең инде вебинардар булып торды. Һәм инде бында күп безнең эшебез төз сиратта укытучылар ата-әсәләреннән эш алып барды. Бұл үҙенең яҡшы һөҙөмтәһе бар бүгенге көндә, сөнки әйтеп үтәргә кәрәк, уртаса балл беҙҙең 66 бөтөн булған булһа, хәҙер инде беҙҙең быйылғы йылда күрһәткестәребеҙ 68,4% тәшкил итә. Һәм беҙгә мәғлүм иң яҡшы 35 уҡыусы бына ошондай исемлектә булдырылды, сөнки улар иң юғары күрһәткестәргә имтихандарын тапшырҙы, әйме? Беҙҙең республика буйынса был күрһәткес шулай уҡ яҡшыларҙан дип әйтергә кәрәк. Уҙған йылда беҙҙең инде 33-34 уҡыусыбыҙ иң яҡшылар иҫәбенә ингән булһа, быйыл бына беҙҙең 35, һәм инде был һан әлбиттә беҙҙең күберәк, ни өсөн тигәндә ошо иң ҙур яҡшы балдарҙы алған уҡыусыларыбыҙҙың һаны 67-гә барып етте. Ә инде бына 90%-тан күберәк балл йыйған уҡыусыларыбыҙҙың һаны шулай 1017-гә барып етте. 18,000 уҡыусылар араһынан ҡарағанда был иң яҡшы күрһәткестәр дип әйтергә кәрәк. Шул ваҡытта әйтеп үтергә кәрәк, бына үҙҙәренең белемдәрен үҙҙәре һайлаған предметтар буйынса ла яҡшы күрһәткестәр ул булыуы бик яҡшы. Ни өсөн тигәндә, быға тиклем беҙ күберәге бит инде бына обществознание предметын һайлай торғайнылар бит инде. Нисек кенә булмаһын теге, кемдер еңел тип ҡарай торғайны бит инде, кемдер ауырлаҡ тип был өлкәне. Әммә инде унда бит инде факттар юҡ дип әйтергә кәрәк, һандар юҡ, һанап ултырырға. Ә инде бына һуңғы йылға ҡарағанда инде бына быйыл обществознаниены 5%-ҡа әҙерәк уҡыусыларыбыҙ һайлаған. Һәм инде күберәге беҙҙең физика, химия шундайыраҡ предметтарҙы һайлағандар инде. Был профориентация эше алып барылыу тураһында ла һөйләйҙер. Яғни элек еңелерәген һайлаһалар, хәҙер инде кәрәклеһен һайлайҙар. Хәҙер кәрәклеһен һайлайҙар дип әйтергә кәрәк. Был өлкәлә беҙҙең мәғариф өлкәһендә ҡуйылған маҡсаттарыбыҙға тормошҡа ашырабыҙ дип әйтергә кәрәк. Август кәңәшмәһен иҫкә алғанда бит инде 2 йыл элек был хаҡта беҙ һүҙ йөрөткәйнек, инде уҡыусыларыбыҙҙы бары тик ошо техника йүнәлеше буйынса һәм дә инде кәрәкле ошо топ белем бирү өлкәһендә булған предметтар буйынса бит инде һөнәр һайлағыҙ дип һүҙ йөрөтөү булһа, бүгенге көндә беҙ бына 2 йыл эсендә ошо өлкәлә үҙебеҙҙең аҙ ғына булһа ла уңыштарыбыҙҙы барлайбыҙ дип әйтергә кәрәк. Бына 35 һәм ғөмүмән алғанда 90-дан юғарыраҡ балды йыйыусылар 60-тан ашу бала тинегеҙ. Әйтегеҙ әле, булар Өфө уҡыусыларымы, әллә район уҡыусылары? Был Өфө уҡыусылары ғына түгел, әлбиттә, хәҙер инде беҙҙең райондарда ла итеп әйтергә кәрәк, инде яҡшы белемле уҡыусыларҙы әҙерләйҙәр һәм быға тиклем дә әҙерләйҙәр, әммә инде ауыл балалары барыбер үҙҙәрен нисектер психология яҡтан да бит инде ҡурҡып ҡалалар, сөнки улар икенсе мәктәпкә баралар, кемдер инде икенсе районға икенсе ауылға барып тапшыра бит инде. Әммә инде бына ошо йыл дауамында барған эш һөҙөмтәләре яҡшы күрһәткестәрҙе күрһәтә. Әйтеп үтергә кәрәк, бүгенге көндә беҙҙең Бәләбәй ҡалаһынан Александр Козлов бар, ул математика һәм информатиканан инде бына 100 балл йыйған бит инде, һәм Гүзәл Сафиуллина русский һәм рус теле һәм физиканан инде ул Шишмә районынан, шулай инде ошо 2 предметтан 100 балл йыйған уҡыусыларыбыҙ да бар. Өфө мәктәптәрен күҙ уңында тотҡанда нисәнсе һанлы мәктәптәр тип әйтеп китә алабыҙмы? Был һандарға килгәндә беҙ мәктәптәр буйынса әйтә алмайбыҙ, сөнки инде беҙҙең күберәге мәктәптәрҙең һанлығы түгел, ә инде экзамен бирү пункттары тип йөрөтөлә. Тап бына ошо экзамен бирү пункттарына инде беҙҙең ошо ниндәй мәктәптәр инеү хаҡында беҙ әлбиттә мәғлүмәтте әлегә тулыһынса әйтә алмайбыҙ, сөнки берҙәм дәүләт имтиханы әлеге ваҡытта әле тулыһынса билдәле түгел, әле барасаҡ. Әйтеп үтеүемсә бит инде кемдер апелляцияға биргән, кемдер инде ауырыу йәки башҡа сәбәптәр менән бит инде бирә алмаған. Һәм инде уларға әлбиттә ошо йәй айының һуңғы көндәрендә һәм инде сентябрь айҙарында биреп, үҙҙәренең эштәрен йомаҡлап ҡуйырҙар дигән ышаныста ҡалабыҙ. Рәхмәт. Бүгенге байрамға әйләнеп ҡайтайыҡ та, ниндәй форматта үтәсәк дигән һорауҙы биргем килә, һәм шул уҡ ваҡытта быйыл республикабыҙҙа беренсе тапҡыр һуңғы ҡыңғырау кисәләренең махсус иҫерткес эсемлектәрһеҙ үтеүе матур күренеш булды. Бүгенге сығарылыш кисәләренә ниндәйҙер талаптар бармы? Бүгенге сығарылыш кисәләренә әлбиттә
Без үҙебез Мәгариф министерство исеменнән талаптар куя алмайбыз, чөнки һәрбер мәктәп үзе һайлай бит инде. Нисек байрам үткәрергә, кайда үткәрергә, был инде ата-әсәләрнең, укытучыларның һәм мәктәп коллективының укучыларның Шул ук вакытта һуңгы елларда бары тик мәктәп эсендә генә үткәрергә дигән һәм мәктәп эсендә булгач, ул ниндәйдер кагыйдәләрдә һаклау дигән күренеш бар. Үзебезне бына искә алһак бит инде күп кенә мәктәп укучыларыбызда шулай ук мәктәпте тамамлаганда без ошо байрамды мәктәптә узгарырга тырыштык бит инде. Исен тигәндә без 11 ел укыган ошо белем йортыбызды ташлап китеп олы юлга сыгабыз бит инде. Һуңгы елларда әлбәттә теге ресторандар, кафелар күбрәк бит инде ошо байрамнарда теге теплоходтар, башкаһы туган көн юбилейлар һәм үткәрә башланылар бит инде. Әлбәттә ошо мероприятиелардан без бүгенге көндә күбрәк сигенеп мәктәпкә кайту юлынабыз. Исен тигәндә барыбер ошо мәктәп байрамы ул мәктәптә үтәргә тиеш. Быел 25 майда безнең һуңгы кыңгырау байрамында бит инде эскелекһез үтте дип әйтергә кирәк. Уның да һөдемтәләре яхшы яктан булды. Бүгенге көнгә дә ошо тап байрамда улар матур гына итеп мәктәптә үзләре һайлаган ердә узгарлар дигән ышаныста калабыз. Һәм гомумән ата-әсәләргә сыгарылыш класс укучыларына Мәгариф министрлыгы вәкиле буларак нинди теләктәр әйтергез? Бүген өстәвенә тагыла яшьтәр көне икәнен дә хәзрәттән алайык. Тап ошо көндә мин ата-әсәләр өчен тәүсиратта әйтер идем. Үзегезнең балагызга ышаныгыз. Һәм дә инде киләсәктә лә уның теләгенә каршы төшмәенсә, үзе һайлаган һөнәрдә киләсәктә үзен ниндәй университетта күрергә теләй, ниндәй һөнәр һайларга теләй, тап ошо максатта юнәлештә бергә уның менән атлагыз дип әйтер идем. Чөнки ата-әсәләр күбрәк бит инде бала сакта үзләренең тормышка ашмаган хыялларын үзләренең балаларында күрергә теләй бит инде. Балалар укып, я бөтә университетта, я бөтә алмайлар бит инде икенче юнәлеш буенча китәләр. Шуңа инде был яктан балаларыгыз менән бергә булһагыз дигән теләктә калам. Укытучыларга һәм инде мәктәптә эшләгән барлык хезмәткәрләргә инде ошо 2016-17 уку елының уңышлы гына тамамлануы менән котлайбыз. Хәзер улар алдында әлбәттә зур эшләр, зур бурычлар мәктәптә әзерләү тора бит инде. Шуңа инде 2017-18 елда шулай яхшы һөдемтәләр белән без каршы алырбыз дигән шанста калам. Ә инде укучыларга килгәндә уларда әлбәттә яшьтәр көне менән һәм дә инде ошо 11 ел укып, матур белем алулары менән ихлас күңелдән котлайм. Уларга инде тәүсиратта әлбәттә үз-үзләренә ышанып, үзләре теләгән һөнәрләргә ирешеп, матур итеп артымында үзебезнең республикабызның бынамын дигән вәкилләре, шәхесләре булуына теләп калам һәм дә инде буга ышанам, инанам дип әйтергә кирәк. Бездә лә университетлар күп, шуңа инде уларда бары тигендә үзебезнең тап республикала булган университетларга укырга инүләрен теләп калам. Шул ук вакытта, әгәр дә улар Мәскәү, Петербург, башка калаларга игътибар юнәлтә икән, һеч каршылык юк. Киләсәктә республикага кайтып тиргә генә кала. Уларга әлбәттә каршылыктар юк. Кайда гына булһалар да, улар Башкортстандан икәнлеген онытмагандар. Һәм дә инде уларда һәр вакыт туган ил көтә, туган йөр көтә. Бездә лә әлбәттә сит ердә укып, үз ерләренә кайтып, бынамы дигән эшчеләр, кешеләр булһалар, безгә бары тигәндә бу шатлык кына булсак. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, эшегездә уңышлар теләйбез. Сыгарылыш кисәләренә бәйле һорауларга Башкортстан Мәгариф министрлыгының мәгълүмат аналитика бүлеге җитәкчесе Ришат Дихин җавап бирде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сыгарылыш класс укучыларын янә бер тапкыр ихлас күңелдән тәбрикләйбез.